Зәки Хабибулла улы Хабибуллин 1911 елның 28 июлендә хәзерге Югары Утар авылында крестьян гаиләсендә туган. 1939-1940 елларда Совет-Фин сугышында катнашкан. Белоруссия фронты составындагы 311 дивизияның подполковник Зәки Хабибуллин җитәкчелегендәге 1069 укчы полкы 1945 елның 14 гыйнварында Польшаның Канары районы тирәсендә дошманның аеруча ныгытылган оборонасын үзеп һәм аны чигенергә мәҗбүр итеп, 1945 елның 26 гыйнварында Германия чигенә килеп җиткән. Советлар Союзы герое исеме 1945 елның 27 февралендә бирелгән. Советлар Союзы герое Зәки Хабибуллин 1945 елның 1 майында һәлак булган. Польшаның Старгард Шитцинский шәһәрендә җирләнгән.